өткенде, Yumgakını sütkende, Tabıla yanara yazmışlar. Bükene Aytmasılık yıllar var, Yaşlarga şılanıgan yalgışlar. Bu turmuş yaşınlar sızgan yıldızıday Akılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, Dikmege şırlanmış şırlardan. Buldu әкесі Аллаға шүкір. Bütün kerakli продукцияларын жиды. Eğer de olgan bulsak eyde, kuzgalı kalırsa. Әйдәгез, әйдә. Eyde. Әти, сен әке сұрттар сыратыш, әтісін. Ey Allah, ey rahmet kızım gelme. Hazır kirip çıkalım, yeme. Ben tutardık hazır mı sizin yeme? Hazır. Әти мороженое алға. Yok, İlgizler, aç gözlerine нәрсе buldu сиңа? Мені қызғанмасаң, балаңны қызған. Aç gözlerini Allah'a kışın. Әни, неге тек тұрмын? Әни, неге Bilmeyim balam, bilmeyim. İlgizler, aç zihar gözlerini. Kurtarınız, пожалуйста. Zinafar gafı ittegez, men gayipli. Men telefondan silashib ko'rmadim onu, gafı ittegez. Скорыйға шотыратығыз. Hazır. Alo. Halleriniz var. Hayırlı kişiler, Seyme abi, oturaydı. Ne işler bitirirsin? Seyme abi, işten qaytqanda mine қолға іш yapmay. Әлі qaytqaçtan dağın жер жинатып işlerge көңіл өсмей. Мен айтам, енді 14 yıl өткен де кеткен. Көңілде хамын boşluk. Әлде яры сен бар Сәйме abi. Bütün кеңешлеріңні беріп тұрасың. Ey kızım, sana men var, mena sen var, yarı kızım var. Allah'a şükür, ana da енді 14 yaştıla bu yıl. Всем привет! Kızım qayттың mı? Әни, мен туған күнімді өткерге телем. Сен Сайма бида кеш боласың енді. Kızım, erтерек туғанмысың әлі? Дұрысың туған күн өздіріп жатырға. Сенен де кіші музейдан, что ли? Все так делают. Не кішіден кем, что ли? Yara bağır, men шығayım әлі. Сәйме abi, кірісің ярыма? Сау болып тұр. Allah'ım, bu bala benim yalғышлықтарымны қабатлый түгелмісің? Қайшандар мен де әнемні шулай рәнжіткен едім. Bir шақ, әне мен айтты, қызым, температурым юғары, бәлкім кеш шықмассың. Миңа нәрсе? Яра, температурадан өлмейлер. Әне, фельдшер Тәнзил апаны шақыр дедім де, шығып кеттім. Нешеклер ауыл болған бит әнеге. Аңламағанмын. Әни, мен кегітке кеттім. Қызым, менің білән алай сөйләшмә. Соңынан үкінерлік булмасын. Яш шақта көп нәрсәне біліп, көріп яшисе килә. Аннары соң була шул инде. Мен менә аңламаган, хәзер үкенәм кызым. Сенің ялғышқылар ішлегенде мен ғайыплы түгеліш, ақыл білән іш етіргейіп, қараны. Мен қайтқанша, менің туған күні бүтін әс әзір болсын. Мам, дай что-нибудь от головы. Башым ауыртты. Ярар, нишләтим соң инде? Мин бит табип түгел. Мин сиңа әйттем. Тыңламыйсың бит. Начарлык теләмим сиңа кызым. Ярар, мен дус кызларыма барам. Юк инде. Бүген бер кайда бармыйсың. Җитте. Хватит, әни, бір чулан болып, қыланып отырма. Сенің миңа бір қашанда вақытың жоқ еді. Іштен қайтқаш сарайға,
Сарайдан кергәч, ашарга пешерәсең. Вообще не до меня. Әйе шул, эштән сарайга, сарайдан өйгә. Сине өчен дип тырышам шул, кызым. Тәмле ашасын, матур киеме булсын дип, акчасы жүрмәсен дип тырышам, кызым. Бөтенесен дә әниләр эшли, не ты одна. Әйе, бөтен әниләр шулай эшли, кызым. Ләкин күп балалар аны аңламыйлар. Аңлаган очракта да инде соң була. Аңлыйсыңмы син шуны? Соң була, кызым. Әни син кая? Кая киттең икән ул? Саня бижана керим әле. Әби, әнине тапмадым. Бераз акча биреп тор әле. Әнине күрмичә калдым. Кызым, ул әбинең каберенә киткәндер. Әбин үлгән көнне чыксаң шунда бара ул. Ни? Күптән үлде бит ул. Кызым, син дә нәкъ әнин кебек аның хаталарын кабатлыйсың. Аерма шунда, син хаталарны, ялгышларны төзәтә аласың. Ул төзәтә алмый калды, соңга калды. Әби, нәрсә әйтергә телисең? Зиратка бар, үзең белерсең. Әнием, белсәң иде, ничек авыр миңа хәзер. Үзем гаепле. Әгәр Газинур абый синең кулыңны сорарга килгән вакытта ризалыгымны биргән булсам, минем сеңлем яки энем булган булыр иде. Авыр вакытларда барлык серләремне сөйләргә бер туганым булыр иде, әнием. Гафу ит мине, кичер, әнием. Соң булса да гафу ит. Беләм, аңлыйм хәзер. Элек сарайдан яшьлек күзләрем белән керә идең, әнием. Барлык мәшәкатьләреңне, серләреңне син бит сарыкларга, сыерларга сөйләгәнең. Алар сине тугры дусларың булган. Вакыт узу белән үзенең дә сарайдан кергәнем юк, әнием. Кызым бөтен ялгышлыкларымны кабатлый. Ничек инде аны туры юлга бастырырга, әнием? Әнием, Кызым, Әнием. син монда? кичер мине, әнием. Гафу ит мине. Мин барысын да аңладым. Үкенәм. Калдырма мине, әнием. Мин үзгәрәм. Әбием дә, син дә гаурланып кыз булам. Белсәң инде, мин сине ничек яратканымны, әнием. Яратам, мин дә сине бик яратам, кызым. Әнием, мин сине аңларга тырыштым. Әйдә, өйгә кайтабыз. Минем синең пешергән кыйнак белән чәй эчәсе килә, әнием. Гафу ит, кичер мине, әни. Әлбәттә, кызым. Әйдә, кайтыйк. Рәхәтләнеп тәмле чәйләр эчик. Әйдә. Мин әниемне төштә күрдем бүген. Хәлләрегез бар, кызым. Хәерле көннәр, Сәймә әби. Синең янга үзем кермен дип торайдыр имәле. Беләсеңме, Сәймә әби? Мин бит бүген төшендә әниемне күрдем. Бер дә кергәне юк иде. Безнең туйыбызга киясе күлмәген киеп, әкрен генә барды да яныма, башымнан сыйпады. Аннары, кызым, аннары. Аннарымы? Ул елмайды һәм югалды. Ә мин уяндым. Менә кызым, булсын әнинең гафу итү билгесе. Әйе, ул сине ниһаять кичерде. Сине яңа тормышка, Сәймә әби. бәхетле тормыш катлауыңа теләде, кызым. Дөрес әйтәсең. Рәхмәт, Сәймә әби. Аллаһым, ey балам. Ey балам.